Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина. Бүгенге программада солдатларга ярдәм итү йөзеннән кырда тырышып эшли, 9 яшендә үк тыл хезмәтчәне була. Анастасия Уваровага җиңүнең 80 еллыгы уңаеннан медаль тапшырдылар. Әлмәттә янгында бір ират халәк була. Техснаб микрорайонында йорт шул кадәр нык яна, хәтта янгын сөндерүчеләр дә эшкә керә алмыйлар. Кондитер, флорист, ресторатор һәм фермер алар үз һөнәрләре турында сөйләр өчен очраштылар. Бу белгечләрнең яшьләре әле 8дән дә артмаган. Солдатларга ярдәм итү йөзеннән кырда тырышып эшли, 9 яшендә үк тыл хезмәтчәне була. Әнисе һәм апалары белән бер тигез хезмәт итә. Анастасия Уваровага җиңүнең 80 еллыгы уңаеннан медаль тапшырдылар. Это наш папа, это вот мы семья, это я, это вот самая младшая сестренка, это мама. Анастасия Уварова Якты Күл авылында туа. Сугыш башланганда аңа нибары 9 яшь була. Әтисе сугышка киткәч, ул ике апасы һәм әнисе белән тылда эшләргә кала. Все работали в огороде. Бакчада, басуда, кем кайда булдыра ала, шунда эшләгәннәр. Алар бәрәңге үстереп колхозга тапшырганнар, аны сугышка җибәрсеннәр өчен. Аларның әле кәҗәләре дә булган, кәҗә сөте белән ачлыктан котылганнар. Сугыш авыр йөк булып кызларның җилкәләренә ята һәм йөрәкләрендә дәваланмас яралар калдыра. 43 елның февралендә әтисе Харьков янындагы сугышларда халәк була. Шунда туганнар каберлегендә җирләнә дә. Җиңү көне гаилә өчен чын бүләк булды дип искә ала Анастасия Уварова. Мама утром пришла. Әни иртән көтүне куып килгәннән соң балалар торыгыз, сугыш бетте. Барысы да таякларга кызыл әләм бәйләгәннәр дип уятты. Ә бездә кызыл төстә нәрсә бар дип сорады. Әнә кызыл шалбар бар дидем. Сугыштан соң Анастасия Кузьминична кияүгә чыга һәм 5 бала таба. 3 ул һәм 2 кыз. Кызы Галина сүзләренчә, тормышы катлаулы булуга карамастан, Анастасия Уварова кайгыртучан әни булып кала. Ну, представьте, 5 детей. Күз алдына китерегез 5 бала. Без һәрвакыт чиста, матур киенеп йөрдек. Ул текте дә, бәйләде дә. Ипине безнең өчен үзе пешерә иде. Аннары кәбестә кыяр кисмәкләре бар иде. Без һәрвакыт тук булдык. Ул әле дә 92 яшендә пешерә дә, безне дә өйрәтә. Хәзер Анастасия Уварованың инде 7 оныкчыгы бар, аңа 92 яшь. Зур гаилә ветеран турында кайгырта, ә хезмәт бүләкләрен бүгенге көнгә кадәр тапшыралар. Анастасия Кузьминична, Слушаю вас. это вам медаль к 80-летию Победы. Молодцы. Спасибо. смотри, Держите-ка вот эту. Бу шатлыклы вакыйга уңаеннан ветеран кунаклар өчен җыр башкарды. Урман шаулы, урман җилләр искәнгә. Әлмәттә янгында бір ират халәк була. Техснаб микрорайонында йорт шул кадәр нык яна, хәтта янгын сөндерүчеләр дә эшкә керә алмыйлар. Безнең төшерү төркеме күршеләр белән аралашу өчен фаҗига урынына чыкты. Бу халәк булучының уттан беренче тапкыр гына зыян күрүе түгел. Техснаб микрорайонында янгын кичке 10-да башлана. Ут тулысынча бинаны чолгап ала, түбәсе ишелеп төшә. Күршеләр эштә кеше булырга мөмкин дип әйткәннәр, әмма янгын көчле булу сәбәпле янгын сөндерүчеләр бина эченә керә алмаган. Янгын йортның көнбатыш ягындагы күрше торак йортка һәм көнчыгыш ягындагы хуҗалык корылмаларына ут таралу куркынычы бар иде. Төзелеш конструкцияләрен сүтү барышында аш бүлмәсендә нык янган гәүдә табылган. Янгын нәтиҗәсендә 100 квадрат метр мәйдандагы йорт янып бетә. Халәк булучы 1962 елда туган ират. Янгынның беренче сәбәбе тәмәке тартканда саксызлык. Кондитер, флорист, ресторатор һәм фермер алар барысы да үз һөнәрләре турында сөйләр өчен очраштылар. Бу белгечләрнең яшьләре әле 8дән дә артмаган. Яшь оста 2025 конкурсының муниципаль этабында шәһәрнең балалар бакчаларында тәрбияләнүче 12 бала катнашты. София гади чәчәк бәйләме генә җыймый, кыз инде флорист һөнәре белән якыннан таныш. Шуңа күрә хәзер флористика станциясында тора. Флорист – это специалист, который собирает. Флорист чәчәкләрдән букетлар җыя торган белгеч, бу бик кызык һәм мавыктыргыч.
Ә менә тагын бер станция ул кондитер эше дип атала. Катнашучыларның бурычы һөнәрләре турында сөйләү генә түгел, ә эштә үз осталыкларын да күрсәтү. Ксюша өчен бу катлаулы булмады. Это специалист, который... Тодлы ризыклар әзерләүче һәм бизәүче белгеч, үземнең дә 5 минутлык тәмтем пешергәнем бар. Барлыгы 4 станция иде. Бу кондитер эше, сети фермерлык, флористика һәм ресторан хезмәте. Әлеге сайланган укыту форматы мәктәпкәчә яшьтәге балаларга һөнәрләрне тирәнтен өйрәнергә ярдәм итә. Сначала я поливала, а потом вытаскивала. Башта мин су сиптем, аннары тортып чыгарып тамырларын юдым. Соңнан шүлмәккә туфрак салдым. Чокыр ясадым, утырттым һәм яңадан су сиптем. Еш оста 2025 конкурсының муниципаль этабында Әлмәтнең төрле балалар бакчаларыннан 12 бала катнашты. Несмотря на то, что участников... Катнашучыларга нибары 6-7 яшь булуга карамастан, биредә барысы да олыларча. Ягъни һәр бирем катгый регламентланган, барысы да вакыт буенча. Барлыгы 4 бирем. Бәяләү критерийлары шулай ук һәр конкрет модульгә бәйле. Беренче һәм икенче урыннарны алган җиңүчеләр Әлмәт районыннан республика дәрәҗәсендә чыгыш ясаячаклар. Автомобильнең номеры буенча бурычлы кешене ачыклау. Әлмәттә автоинспекторлар һәм суд приставларының уртак рейды узды. Алар шәһәр камераларын карадылар һәм бурычлыларның транспортын ачыкладылар. Кредит, алимент яки салым буенча вакыты чыккан түләү ачыкланганда машинаны конфискациялиләр яисә штрафстоянкага озаталар. Әгәр бурыч урында түләнсә, бу чаралар кулланылмый. Автоинспекторлар һәм приставлар мондый рейдларга атнага 2 тапкыр чыгалар. Әлмәт районында ел башыннан бирле 56 эт тотылган. Тотылганнан соң алар карантин узалар. Шулай ук вакцинацияләү һәм стерильләштерү каралган. 2 атнадан соң агрессия билгеләре күрсәтмәсә, этне тотылган җирдә үк чыгаралар. Күзәтүчесез калган хайваннарның саны даими үрчү һәм миграция аркасында арта. Әлмәт районы территориясында күргән хуҗасы сөтләр турында экранда күрсәтелгән номер буенча үсеш департаментына хәбәр итәргә була. Бозга чыгу тыела, коткаручылар кисәтә, хәзер боз җипши һәм көннән-көн юкара бара. Шуңа күрә язгы балык тоту тормыш өчен куркыныч. Әлмәт районында әлегә бәхетсезлек очраклары булмаса да тәвәккәлләргә кирәкми. Татарстанда инде балыкчылар арасында 2 үлем очрагы теркәлгән. Выход на лед категорически запрещен. Бозга чыгу катгый тыела, әмма безнең яраткан балыкчыларыбыз үз куркынычсызлыклары турында уйламыйча бозга чыгуларын дәвам итәләр. Моңа бәйле рәвештә балыкчыларга мөрәҗәгать итәсем килә. Үз куркынычсызлыклары өчен бозга чыкмасыннар. Граната ыргыттылар, максатка аттылар, тартылдылар. Кузайкинада ожаган хәрби тактик уены узды. Ярышлар 2 локациядә, саф һавада һәм спорт залында үтте. Молодец. Балалар мылтык белән дә җитез эш итәләр. Бу хәрби патриотик ярышларның бер биреме. Детям это нужно, потому что... Балаларга бу кирәк, чөнки һәр бала да ватанны саклаучы булырга тели. Ватанны саклаучы мәктәптән һәм балалар бакчасыннан башлана. Һәм мондый уеннар балаларны җаваплылык тоярга өйрәтә. Бу команда эше, алар беренче чиратта үз сыйныфларын һәм иптәшләрен яклыйлар. Уен 2 өлештән торды, аларның берсе спорт залында узды. Биредә балалар автоматны сүттеләр, тартылдылар, шулай ук беренче медицина ярдәмен ничек күрсәтергә икәнен күрсәттеләр. Первым делом я проверяю сознание. Беренче эш итеп мин автоматын алам, мондый вакытта нәрсә булачагы билгесез. Аннары аның пульсын тикшерәләр һәм аның ярасы кайда икәнен. Убираю автомат, проверяю его наличие этого, того всего, смотрю, где у него ранение. Урамда командалар граната ыргытуда ярыштылар, шулай ук пневматик коралдан аттылар. Балаларга уенның мондый форматы ошады, кемдер инде киләчәктә үз тормышын хәрби хезмәт белән бәйләргә планлаштыра. Уеннарны үткәрү өчен авылга патриот үзәге, авангард һәм форпост уку үзәге җитәкчеләре килгән иде. Анда 1-нче сыйныфтан алып 9-нчы сыйныфка кадәр 25 бала катнашты. Тиздән язгы кыр эшләре старт алачак, бу эштә катнашачак техникаларның төзек булуы мөһим. Шушы көннәрдә Азнакай районында махсус комиссия әгъзалары техниканың әзерлеген тикшерде. Азнакай районында язгы кыр эшләренә әзерлек буенча авыл хуҗалыгы техникаларын тикшерү комиссиясе эшләде.
Тикшерүдә авыл хуҗалыгы оешмалары вәкилләре, техник күзәтчелеге белгечләре, район башлыгы Марсель Шайдуллин катнаштылар. Язгы кыр эшләрендә иң мөһим бурычларның берсе авыл хуҗалыгы техникаларын ремонтлап, аны әзерлек сызыгына кую. Бу уңайдан районда тиешле эш алып барыла. Тикшерү барышында техникларның торышына, ремонт сыйфатына, хезмәтне саклау мәсьәләләренә һәм куркынычсызлык таләпләренә аерым игътибар бирелде. Бүгенге көндә авыл хуҗалыгы техникасының әзерлеге яхшы, тракторлар, культиваторлар, чәчкечләр язгы кыр эшләрен башлау өчен үз сәгатьләрен көтәләр дип белдерде район башлыгы. Яз быел иртәрәк килә, күреп торабыз. Шуңа күрә инде апрель башында шушы язгы кыр эшләре башланыр дип ышанабыз. Уҗым культуралары да яхшы сакланган. 16 000 гектар безнең уҗым культуралары, 45 000 гектар бөртекле культуралар булачак быел. Күбрәк инде менә безнең шушы азык культуралары күбрәк, кукуруза елдан-ел арта. Шулай инде шушы Союз агро хуҗалыгында конопля, лен чәчәләр 2000 гектар, кумбагыш 10 000 гектар, рапс 5 000 гектар. Шундай высокомаржинальный культураларда күп чәчелә. Күрә нинди проблемалар бар, барысында ярдәм итәбез. Билгеле фермер һәм кайбер хуҗалыкларда хәл ителәсе мәсьәләләр бар әле. Тиешле күләмдә ашламалар кайтып җитмәгән, кадрлар кытлыгы да сизелә. Әмма бу проблемалар инде чишелеш тапты дияргә була. Берничә хуҗалыкта әле проблемалар бар. Фермер хуҗалыклары һәм инде хуҗалыкларыбызда без инде аларга ярдәм итәбез. Монда инде запас частьләр белән проблема, удобрениялар, әле ашламалар кайтып җитмәгән, кешеләре җитми. Алар буенча да менә шушы эшне алып барган техникум белән хәзер сөйләшәбез. Шушы практика җибәрергә язгы кыр эшләре вакытында быел да менә 100дән артык безнең үзебезнең студентларыбыз шушы язгы кыр эшләрендә ярдәм итәләр, хуҗалыкларда эшлиләр. Ансында менә эшне алып барырга кирәк. Әлфия Ихсанова, Рөстәм Акберов, Дилназ Хуснуллина. Азнакай. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар, мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.